Русияның Украинадагы сугышында Татарстаннан инде 400дән артык ир үтерелгән. Шуларның кимендә 30-ы мобилизация аша алынган. Чагыштыру өчен 10 ел дәвам иткән Афган сугышында Татарстаннан 296 ир-ат үтерелгән иде. Хәзерге сугышта һәлак булганнар арасында авыл яшьләре күп. Азат Латыпов азатлык хисабына күрә Татарстаннан мобилизациягә эләгеп, сугышта һәлак булганы расланган иң беренче кеше. Ул 1991 елда Мамадыш районы Алгай авылында туган. 2022 елның сентябрендә мобилизациягә эләгә, инде шул ук елның 12 ноябрендә 31 яшендә үтерелә, өйләнмәгән була. Павел Зуев Мамадыш районының Соколка авылында туган. Чаллыда яшәгән, 24 сентябрьдә үк мобилизацияләнгәннәрнең беренче төркеменә эләгә. Аның үлеме турында 5 декабрьдә хәбәр ителде. Аңа 35 яшь иде. Ленар Шәмсиев тумышы белән Тукай районы Калмаш авылыннан, Чаллыда КАМАЗ заводында эшләгән. Ул да 2022 елның көзендә мобилизациягә эләгә, инде 25 гыйнварда һәлак була. Аны бер ай узгач кына 24 февральдә туган авылында җирлиләр. Ленарга 33 яшь иде. Ренат Иванов 23 яшь. Ул 1999 елда Әгәрҗедә туган. 2022 елның 29 сентябрендә мобилизациягә эләгеп сугышка җибәрелә. 7 декабрьдә үтерелә. Аны туган ягында 2 ай узгач кына 2 февральдә җирләделәр. Марс Сәләховка да 23 яшь иде. Ул Шүпрәле районы Шипкас Илмәт авылында туып үскән. Бар кыска гомерен шул авылда яшәгән. Ул да узган елның көзендә мобилизацияләнә, 5 гыйнварда инде аны туган авылында күмеп тә куялар. Марс 3 балалы гаиләдә өлкән бала булган. Аның 2 сеңлесе калган. Рәмис Лотфуллин Путин чорында туган һәм Путин чорында Путин башлаган сугышта үтерелгән. Ул 2000 елның ноябрендә Ширмешән районы 30 Имән авылында дөньяга килә. Узган елның көзендә мобилизациягә эләгә, 18 гыйнварда һәлакта була. Аңа 22 яшь иде. Социологлар Русия демографик упкынга тәгәри дип кисәтә. Сәбәбе гади, яшь ирләр сугышка китеп һәлак була. Бу видеода күрсәтелгән егетләр дә тыныч тормышта гаилә кырып, бала әтиләре була ала иде. Әмма Украинага сугыш белән бәреп керергә карар кылган Путин режимы алар язмышын башкача хәл итте. Исегезгә төшерәбез, Русия Украинага 2022 елның 24 февралендә бәреп керде. Дөньяның күпчелек илләре Путин режимы башлаган шушы сугыш өчен Русияны хөкем итте. Азатлык радиосы киләчәктә дә әлеге сугышта һәлак булганнар белән таныштырып торачак. Азатлык каналына язылыгыз. Фикерләрегезне комментларга язып калдырыгыз.